Ничек? Тартыла. Тартылды, һәм ул ычкындыра. Нишләп? Нәрсәгә шулай була? Дөрес, молекулалар белән тарткач, хәзер үзара тартылалар. Ә әйтеп китәм, кыскача ничеләр? Кыскача. Этеләләр. Менә менә бу төшмәс. Этеләләр. Менә кысты мин. Ничә дә керә? Этеләләр. Этелә, молодец. Менә, этелә. Этелгән күрәме? Әйе. Менә безнең тема шушындый булды, шуңа күрә. Бу, димәк, молекулалар ничә була инде? Этелү һәм тартылу. Әйе, этелү һәм тартылу. Менә шул текне язып куйыгыз. Молекуланың бу 27 сентябрь. Молекулалар тартылу һәм этелү. Димәк, безнең ике акыл бер-берсенә ябышмады, димәк. Шулай. Ике пластилин бер-берсенә ябышты. Нәрсә өчен булды инде ул? Ничек менә минем пластилин ябышасың? Анда якын күрде. Сакалы итә. Аларның су Юк, монда су юк.